Чӑваш чӗлхи пурчухне тӗнче путмейнде. Куда мы мелись, истяну И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнмесез, сіз Татарстан 24 каналында туған тел тапшуын қарайсыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина. Бүгінгі тапшу Балтач районында урнашкан күп милләтле Шипия авылы. Авылның данын чит илләргә таныткан Халыклар дуслыгы музее, Шипия мәктәбенең үзенчәлеге, бер авылда яшәүче мөселманнар һәм православие дине вәкилләренең татулык серләре хакында. Балтач районында Шипия дип аталган бик үзенчәлекле авыл бар. Биредә дистәдән артык милләт вәкиле дус һәм тату яши. Татарлар, руслар, марилар, утмуртлар, мордвалар, көрәшеннәр, чуашлар, үзбәкләр, поляклар, немецлар һәм чегәннәрне сыйндырган әлеге авылның тарихы да шактый кызыклы. Архив чыганакларындагы мәгълүматлар буенча Шипия авылы 1710-1711 елларда барлыкка килгән. Революцияга кадәрге рус язмаларында авыл Шипия, Яңа Шипия, Шипия Гурьевская, Гурьевская исемнәре белән дә билгеле. Удмурт этнограф тарихчылары авылның исеме Шабия дип аталган Вуршот кабиләләренең бер төркем атамасыннан килеп чыккан дип исәплиләр. Күп милләтле авылның үзенчәлеген саклап калу әлбәттә мәктәп бусагасыннан башлана. Чөнки туган телдә белем алу мөмкинлеге һәр халык өчен бик мөһим. Шипиялылар әлеге мөмкинлекне булдыра алганнар. Мәктәптә ана теле дәресен һәр милләт үз телендә укый. Мәктәпнең кыскача тарихына килгәндә, Шипияда 1918 елны крестьян яшьләр мәктәбе ачыла. 1934 елда тулы булмаган урта, 1935 елда урта мәктәп итеп үзгәртелә. 1955 елдан 2 мәктәпкә бүленә. Удмурт һәм рус татар урта мәктәпләре аерым эшли башлый. 1958 елда хезмәт политехник гомуми белем бирү мәктәбенә берләштерелә, ә 1978 елдан урта мәктәп буларак үзгәртелә. 2010 елда мәктәпкә яңа бина төзелә. Бүгінгі көндә Шипия мәктәбендә 17 авылдан килеп 300-дән артык бала белем ала. Милләт ара дуслык җепләрен саклау өчен биредә шактый күп эшләр башкарыла. Һәр милләткә хөрмәт булганда гына дустана мөнәсәбәтләрне ныгытырга мөмкин. Без электән килгән традицияләрне дәвам иттерәбез. Барлык эш гамәлләребезне бергәләп башкарабыз. Бездә милләт вәкилләрен аерып карау гадәте укытучылар арасында да, балалар арасында да юк. Безнең өчен һәр кем тигез ди мәктәп директоры Сәйдәш Нурмиев. Киләсе сюжетыбызда шул хакта. Шипия авылының урта мәктәбе үзенчәлекле. Бирдә ал такталарда берничә телдә язылган. Гүя алар баштан ук бездә күп милләтлелек белеп торыгыз дип кисәтә сыман. Каршы алулары, сәлам бирүләре дә үзенчәлекле иде. Здесь будете. Салам Здравствуйте. Добро пожаловать в нашу школу. Якын тирәдә берничә милләт вәкилләре яшәгәч, һәммәсе бер-берсен мәдәниятен, гореф-гадәтләрен, йолаларын сеңдереп үсүе гаҗәп хәл түгел. Бу күренеш тел мәсьәләсенә дә кагыла. Шипия мәктәбендә укучы һәр бала ким дигәндә 2-3 тел белә. Татар, рус, мари яки утмурт телләре. Бүгенге көндә безнең Шипия урта мәктәбендә 347 бала укый. 347 баланың 56% безнең утмурт балалары, 29% татар балалары, 10% мари балалары. Безгә балалар килә 16 авылдан. Бу балаларны мәктәпкә алып килергә, кайтарып куярга безнең 4 автобусыбыз бар. Балалар иртә белән киләләр, уже дәресләр беткәч, сәгать 3 яртыларда яңадан өйләренә кайтып китәләр. Укучылар да, укытучылар да безне каршы алуга бик нык әзерләнгән. Хәтта концерт номерларда карау мөмкинчелеге булды. Алар әлбәттә милли чыгышлар иде. Сәйдәш Талгат улай әйтүенчә, бирдә дәрестән тыш яралар гына түгел, дәресләр үзләре дә милли рух белән сугарылган. Безнең расписаниега куелган, родной язык дип куелган. Менә шу родной язык вакытында әйтик 5 АБ, 2 класс икән инде. Мондагы татар балалары татар теле укырга бара, родной язык вакытында утмурт балалары утмурт телен укый, ә мари балалары инде мари телен укыйлар. Ну, булардан тыш дәрестән
тышта инде бик көп эш башкарыла. Менә ул теге зирәгенә безгә 2001 ел итоги буенча грант туган телләр елында без грант 500 мең оттык инде. Без моны как раз менә итна-класс оештыруга һәм дә Удмурт, Мари теле, татар теле кабинетларын бераз гына байыту өстендә эшләр өчен дип шул кадәр менә әйбәт булды бу. Укытучыларга да стимул бар, балалар да кызыксынып нәләр инде. Сәйдәш әфәнде үзе дә 40 еллап тәҗрибәсе булган мөгаллим. Аның һәр сүзенә зиһен, аң белем яшеренгән сыман. Ел сайын безнең туган телләр айлыгы, туган тел атнасы, туган тел көннәре без бында төрле конкурслар була, выставкалар, даже менә бер ике атналык кенә әле без этно мода дигән конкурс үткәрдек. Теге балалар инде националь киемнәрдә теге элеккерәк ничек киенгәннәр, хәзер ничек киенәләр, концерт киемнәре Удмуртныкы әйтик барсы да. Аннан соң Мариныкы, татарныкы, русныкы. Менә шулай итеп монда теге бер 40-тан артык костюм балалар иләреннән, тегеннән теге каян алалар шуннан табып килеп, бик күңелле бәйрәм булды. Өйрәнү ул күбесенчә семьядан килә. Теге әти-әни әгәр дә үз баласына менә татар булмаган, татар телен генә алсак та инде бу балалар бит барыбер шу Татарстан тирәсендә яши торган балалар булачак инде киләчәктә. Менә шуның татар теленең кирәклеген әти-әни балага аңлатмаса, мәктәпкә нәрсәдер эшли ала дип әйтергә авыр. Бу кадәр телләрне укыту өчен укытучылар да кирәк бит әле. Аларга кытлык юкмы? Хәзер теге укытучыларның каяндыр йөрүләре бик проблема түгел. Менә Балташ 20 километр тирәсе безгә. Аннан бездә килеп 6 укытучы укыта. Мари телен инде Мари укытучысы, Удмурт телен Удмурт укытучысы укыта безнең. Теге килеп татарган укытучылар дип проблема ясамыйбыз инде. Удмурт, Мари, татар, рус телендә укыту процессы бар инде. Шуның өстенә өстәбәле без теге инглиз телен өйрәнәбез. Һәм узган еллар, 3нче еллар керде инде 2 иностранный язык өйрәнергә дигәч, безнең француз теле укытучысы да бар. 8-9 классларда. Үзегез дә күреп торасыз, милләтләр үзара дус-ату яшәгәндә бар җирдә матурлык һәм тынычлык хөкем сөрә. Шәпия мәктәбе бу өлкәдә чын мәгънәсендә үрнәк. 18-нче йөздән алып 19-нчы йөзнең 1-нче яртысына кадәр Шипья халкы дәүләт крестьяннары катлавына керә. Бу чорда халыкның төп шөгыле игенчелек, терлекчелек һәм сәүдә эше була. 1930 елда авылда Горд Кезели колхозы оештырыла. 1950 елдан Труд колхозы, 1995 елдан Труд авыл хуҗалыгы җитештерү кооперативы, 2003 елдан Труд җаваплылыгы шикләнгән җәмгыять буларак эшли. Биредә тырыш, хезмәт сөючән халык яши. Авылның төзеклеге дә шул хакта сөйли. Күп милләтле авылда берничә дин булу гадәти күренеш. Шипья авылы да моның ачык мисалы. Биредә ислам дине вәкилләре дә, православие динен тотучылар да, фин-угыр халыкларына кергән мари мартвалар арасында мәҗүсилек кануннарын саклаучылар да бар. Авылга килеп кергәндә үк алтын гөмбәзле чиркәү каршы ала. Ерактарак мәчет манарасының ае балкып тора. Мәчетләре чагыштырмача яңа, 2004 елда гына ачылган. Әмма соңгы классицизм стилендә архитектура истәлеге булган Троицкий чиркәү исә шактый үзенчәлекле. Тарихка күз салсак, чиркәү 1840-1848 елларда 1751 елдан бирле эшләп килгән иске агач гыйбадәтханәсе урында төзелә. Иске Троица чиркәүе беренче тапкыр рәсми рәвештә Раштуа бәйрәме архивында 1751 елда искә алына. Шипья авылы Удмурт, Мари, татар керәшен руслардан торган зур мәхәллә үзәге була. Престол чиркәүе мөһим миссионерлык вазифасын үти.
20 ғасыр башында ғибадатханәдә хезмәтләр 4 телдә – рус, удмурт, мари һәм татар телләрендә алып барыла. Мәхәлләдә 16 мәктәп исәпләнә. Шуларның 8-е миссионерлык белем йортлары була. Ашау бүлмәсе һәм манарасы булган ғибадатханә 1838 елда ябыла. Аңа капиталь ремонт ясала. 2007 елга кадәр бина мәдәният йорты буларак файдаланыла. 2008 елда Ширкәү Казан епархиясенә тапшырыла һәм биредә гыйбадәт кылына башлый. 2009 елны бинаны яңадан торгызу эшләре башлана. Бүгенге көндә эчке яктан да, тышкы яктан да төзекләндерелгән Ширкәү авылның мәдәниятен һәм рухын баетуга хезмәт итә. Халыклар һәм диннәр дуслыгы тирән булгангамы, Шипьяда катнаш никахларда гадәти күренеш. Халык моны тиешле бер йола сыман кабул итә. Бу аларның бердәмлеген дәлилләүче тагын бер факт. Шипьялылар үзләре төрле милләт кушылудан тугангамы, бездә балалар шундый матур һәм талантлы дип шаяралар. Юлыбызны ары дәвам итеп Шипья буйлап киттек. Милләтләр күп булгач, диннәре дә төрле. Авылда мәчет тә, ширкәү дә бар. Ширкәүләре бик борынгы. Бүгенгесе яңартып корылган, мәгърур генә балкып утыра. Аның төзелеше 18 гасырларга барып тоташа. Тик совет чорында ул клуб булып та тагын бик күп башка сыйфатларда да кулланыла. Аннары кабат үз кешенә кайта. Үзләре килеп, менә шулай жал көннәрнеме, кайсының кеше ничек вакыты булганда, үзләре үз куллары белән эшләп, җиткерергә тырышканнар. Ширкәүләрнең башлары монда бик матур, үзләре каядыр барып өйрәнгәннәр дә шуны, үзләре бөтенсен жасаганнар. Монда күбесенчә инде спонсорлар түгел, кешеләр үзләре бөтенсен материальный да булу шул, кул белән эшләү. Гыйбадәтханә белән безне Владимир Атакай таныштырып йөрде. Авыл халкы мәдәниятләр, диннәр, яллар төрлегенә карамый дуст тату яши. Талашкан, тавыш чыгарган кешеләрне белмим, ишеткәнем дә юк дип сөйләде. Ширкәүне торгызганда да район җитәкчелеге белән бер рәттән авыл халкы да хезмәткә күтәрелгән. Уртак кешеләр белән күмәкләшеп башкарып чыкканнар. Әби-бабайлар үзләрендә сакланып калган борынгы иконаларны китергәннәр. Бергәләшеп ширкәү территориясын җыештырганнар. Быел христианнарның да, мөселманнарның да изге айлары бер вакытка туры килде. Авылыбызда азан тавышы да яңгырый, ширкәү кыңгыраулары да суга. Шушы матур күренеш гасырлардан гасырларга сакланып кала алсын иде ди Владимир Атакай. Амин, шулай булсын. Шипья авылында ярты гасырдан артык тарихы булган данлыклы халыклар дуслыгы музее бар. СССРның халык мәгарифе отличнигы, 2нче дәрәҗә Бөек Ватан сугышы ордены иясе Гарифҗан Галиев тарафыннан нигез салынган әлеге музей елына 15 меңнән артык кешене кабул итә. Гомерен халыкка хезмәт итүгә багышлаган 95 яшьлек Гарифҗан ага әле бүгенге көндә дә музейны үзе җитәкли. Эшләү дәверендә 26 чит илдән кунаклар кабул иткән алар. Биредә 22 меңнән артык экспонат исәпләнә. 13 томнан торган 38 телдә язылган истәлекләр китабы үзегеннән итара. Өстәвенә залларда тәкъдим ителмәгән 15 меңнән артык тарихи документлар, предметлар аерым саклана. Шипья халкы музей турында зур горурлык белән сөйли. Авыл түгел, күп кенә районнар мондый мәдәни байлык белән мактана алмый бит. Барысы да 1967 елда гади генә мәктәп музейыннан башланып киткән. Соңрак экспонатлар күбәйгәч, махсус бина төзеп бирелгән. Җиңүнең 20 еллыгы якынлашкан вакытта барлык мәктәпләрдә юбилей датасына багышланган почмаклар булдырырга кушыла. Шипья мәктәбендә дә шундый музей барлыкка килә. Ул вакытта мәктәптә 5 тарих укытучысы эшли. Арада иң яше һәм иң куәтлесе дип Гарифҗан Галиевны музейның җитәкчесе итеп билгелиләр. Аның үзендә фронттан кайткан 133 төрле предмет була. Нәкъ шулар беренче экспонатлар буларак хезмәт итәләр дә. Тарих укытучысы җитәкчелегендә мәктәп укучылары фронт хатларын, документларны барлый туплый. Туган як тарихын өйрәнү буенча тарихи түгәрәк булдырыла. Археологик эзләнүләр музейны күп кенә экспонатлар белән баета. Музей фондында тупланган әйберләрнең 97% заманда Шипья урта мәктәбенә 42 авылдан килеп белем алган малай кызларның хезмәте. Шипья музее белән хәтта Америка галимнәре дә кызыксынган. Димәк, аның даны еракларга танылган. Музей авылда яшәүче төрле милләт вәкилләренең дус тату гомер итүенә өлеш кертеп кенә калмый, республикабызны дөньяга танытуда да зур эшләр башкара. Киләсе сюжетыбызда халыклар дуслыгы музее белән якыннанрак танышырбыз. Шипья авылы тагын халыклар дуслыгы музее белән дә данлыклы. Шулай булмыни? Аны үз вакытында Бөек Ватан сугышы ветераны Гарифҗан Галиев үзе оештырган. Музей булдыру идеясы сезгә каян килде? Башына үзем башладым инде. Балалар белән мәктәптән.
Бу кадәр Бile aşama. Bizim 37 Kırgız şimdi. Kırgız avulda okuyan balalar. Sonra avulga bağlayıp, sileşip balalar. Ben açeneye ben sileşip ayıp yapıyorlar. Oradan yine ayıp başladı. İyi. Монда ничә мең экспонат бар сезнең? 22 bin. Гарифҗан аганың балалар белән элемтәдә булуына гаҗәпләнерлек түгел. Сугыштан соң тарих укытучысы, аннары мәктәп директоры булып эшләгән. Шул чорда музей булдыру идеясе уянганда, биредәге экспонатлар 57 ел дәверендә җыелган. Шайби бұлай деді. Самый лучший музей республикада деді. Мұнда 2 мәртебе келді ол. Килешми мөмкин түгел. Ха? Килешмичә булмый, бу сүз белән дөрес сүз. Сен қада не сәгірек бұнда? Не сәгірек бұнда? Музейның 10 залы бар. Гарифҗан агайның күңел түреннән үзеп тапшырганы, Бөек Ватан сугышына багышланганы әлбәттә. Тик ул турыда соңрак киләсе тапшыруыбызда, җиңү көненә багышланганда сөйләп үтәрбез әле. Ни өчен халыклар дуслыгы музее дип атарга булдыгыз? Çünkü bunda 9 milyon halk yaşıyor. Onların ayıbetleri bunda basıra var. Гарифҗан ага һәр экспонатны, аны кем, кайчан китергәнен хәтерли. Bütün nesil halktan alıngan. Bütün nesil halktan. Eksponat şuna göre onlar bunda yaşıyorlar indi. Гарифҗан аганың күңел кирлегенә, кешелекне яратуына таң каласың. Үзеннән соң киләчәк буыннарга тарихыбызны тапшыруны гомеренең төп максаты итеп куйган ул. Әйтергә кирәк, аңа ирешкән дә. Без дә иҗат төркемебез белән аңа ныклы сәламәтлек, илһам чишмәсенең сүнмәвен теләп калабыз. Балтач районының Шипья улы төрле милләтләрнең традицияләрен, йола бәйрәмнәрен, дини, мәдәни, рухи үзенчәлекләрен саклап, хөрмәтләп яшәү белән зур район шәһәрләр эчендә үрнәк булып тора. Кунакчыл, киң күңелле Шипья халкы киләчәктә дә дус тату яшәсен, авыл үссен, ныгысын дигән теләктә калабыз. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Без бүген Балтач районында урнашкан күп милләтле Шипья улы, авылның данын чит илләргә таныткан халыклар дуслыгы музее, Шипья мәктәбенең үзенчәлеге, бер авылда яшәүче мөселманнар һәм православие дине вәкилләренең татулык серләре хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чаваш челги бурчухне, тынже путмейді. Кода мумелис, истяну И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.